Сәлем, қадірлі тамашашылар, сіз түйме тапшыруын қарайсыз. Мен Рүзәл, әйдәгіз башлык. Ойыныбызда жеңу үшін яқшы кәйіф, музыкаль эрудиция һәм әлбәттә түймәгә тиз басу сырала. Бүген бездә гадигенә тапшыру түгел, бәйрәм арты тапшыруы. Иске яңа елны бүген бергәләп бәйрәм итәбез. Әйдәгіз командалар белән дә танышык. Менә нәкъ алар белән без әлеге бәйрәмне бүлештек һәм уртаклаштык. Беренче командада ул үгезне мөгезеннән тута дигән сүз туры киләдер. Чөнки эстрадада булган хитларның кайсын гына алсаң да күпчелеген ул язган булып чыга. Бүген бездә кунакта автор башкаручы Гүзәлия. Сәлам. Исәнмесез. Һәм инде әлбәттә мондый автор башкаручыга янәшәсенә тиң кешедә булырга тиеш. Һәм инде ул бүген бар һәм янәшәдә аның вакыты тыгыз гына графигында безнең өчен вакыт тапты. Йылдыз Әминә Мортазина. Сәлам. Менә шундый беренче команда, инде икенче команда белән дә танышып алыйк. Кайтабыз да китәбез дип җырласа да, бүгенге студиядан без аны тиз генә җибәрмәбез, чөнки бәйрәм сораулары аның өчен әзерләдек. Гөлназ Сираева бүген бездә кунакта. Һәм инде аның янәшәсендә шулай ук тырыш, үҗәт, сәләтле кыз Асел Салахова. Сәлам, дуслар. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Безнең командаларга экрандагы рәсемнәрдән җырны белергә кирәк булачак. Җырны беләләр, төймәгә басалар, дөрес җавап 1 балл дигән сүз. Игътибар командалар, әйдәгез беренче биремне шишеп карыйк әле, шикләвекне ватып. Ага. Бу җыр татарча җырмысың? Әлбәттә, монда бөтен җырлар да татарча. Әгәр дә төймәгә басып куйсагыз, без инде сез менә тоттым дигән төлкене. Яшел шыршы без сине сагынып киттек ел буе. Басучы юк әле. Әйдәгез. Яшел шыршы без сине Сагынып киттек ел буе. Без сине. Сагынып киттек ел буе. Вот ел буе как раз. Ничек әле ул шыршы? Шыршы Без сине сагынып киттек ел буе. Шыршы без сине сагынып. Аннарынчык. Син тагында матурырак бизелгәнсең бу юлы. Балашакның хаработларын искә төшердек. Инде җавап кабул ителде. Әйдәгез дөрес җавапны хәзер ишетәчәк. Без дөрес микән, сез юк микән? Шул бит. Бу Илсия Бадридинова башкарганда ялгышмасам. Сагынып киттек ел буе. Шыршы без сине сагынып киттек ел буе. Син тагында матурырак бизелгәнсең бу юлы. Син тагында матурырак бизелгәнсең бу юлы. Афарин. Бергә ноль. Исә бергә ноль әлегә. Борчылмагыз. Башлап җибәрдек. Инде принципларны аңладык. Һәм инде әйдәгез тыңлыйбыз, дөресрәге карыйбыз. Икенче биремне. Кыш. Кар ява. Тыныч ди. Тынгына булды. Душ. Каядыр чаба йөгерә ашыга. Кар ява карари күңелем ястыри. Шулмы? Кар ява карари күңелем ястыри. Өстемә киемен юкадан. Риничек монда. Да яңгыр бар гына. Душ бар икән бер версия. Күңелем дигән сүзне сез бик ниптегез, якын килдегез, чөнки душка безне менә күңел сүзен керткән. Әйдәгез. Карлар ява тыңына күңелем сиңа ашкан. Очып килеркән яннарыма. Шул бит, әйме? Карлар ява тыңына күңелем сиңа ашкан. Очып бар әләйсән магазинга. Күңелем сиңа ашкан.
Выşı Kirkem yanlarına. Aferin. Салаз Закиевичнің ижатын тағын бір еске алдық. Міне шулай барлық биримдерде біздің қуарт урында қыш баян бәйлі әзірек кіне салқын жырлар болса да, ләкин ешіктер оларды сіз шундай жылы ғана матур иттіріп жырлайсыз қушылып. Үшінші бирим әйдегіз. Әйдегіз, нендей ойлар, фикірлер? Әзірек бізде әтігі Матуркайның ердемі бар. Помощь красавчика. Нәрселер көрәбіз біз мұнда? Ей. Ләкин үйінің ішкі яғы түгіл, бейт? Тышқы яғы, урам яғы. Анары нәрсе космонавт түгіл бұл? Шаңғышы? Yok mu? Шаңғышы, ләкин ол hava şartları bir kiskin anda, көресің mi? Hava şartları bir kiskin. Dulay da malay, dulay нәрселер. Анары енді үйінің ішкі суреті матурғына ей. Бұл менем ей түгіл. Алдан ұғайтам. Буран тынмай, бураны шундай кешлі, аппақ буран ішлерінде келіп шығарысын түслі. Әсін нәрселер білесіз? Мен ойлайым. Әм бұл әйбәт. Үйде буран болмасын, тышта буран болса болсын. Үйде буран болмасын. Урам яғы, буран болсын. Шол деп ойлайым. Үйде буран. Әм үйде. Бұл галочка тұра. Үйде буран болмасын. Үйде буран болмасын. Дейе түркілер. Енді олар да аңладылар бұға енді. Олар да. Оларға да барым жетті. Нихаят. Міне мен әминеге қарап тұрам да бигірек тігі Гүлнара Теміржановының еш жағына түгіл мекен деп. Айдагыз дұрыс жауапны ишіттегенде шулайда. Яшайықлы қалмасын, ұшта буран, болса болсын, үйде буран болмасын. Шыннан да үйлеріңізде буран болмасын, ишікні яуып ерегіз. Енді, рахмет енді, сен келге шайбет енді. Демек, Исәбекеге бір, біздің биримнер шуның білен, тамам, қызғаныш, бітіп та кетті, әлігі тұрда. Міне бейт, әзгіне үстіндік білен сіздің команда олға шықты. Әйінді үстіндіклер соқланып қалыр ма, еке енді сіз ұзып кетерсін, біз енді келесі турларда білешек, біздің әлі олда турларыбыз бар. Икенші тур, менің ератқан турларының бірісі, окей, Гүлгене деп атала, Гүлгене есімі матур болған қадыр енді. Интернеттан бик көп сұрауларға жауап тауып бұла, хәтті жырларының іштелігін яссаң да, міне сеңа жыр кетіреді шығара. Лекен тотар жырлары білен біраз ауыррақ шыл. Шуңа көре біз командалардан ердем сұрарға болдық. Мұхтарам командалар қазір енді жырның іштелігін тыңлайшақсыз. Әм енді шул іштелік бойынша сізге енді жырның оригиналын оңылап, біліп, темеге басып, жауап бергене керек болыр. Бик ауыр аңлатам, келешем, сізде меңа шықтыр шулай бик жиддегіне қарап тұрасыз. Барсы да алай ауыр түгіл. Кірішік бірінші биримні тыңлы әлі. Окей, Гүлгене. Бұл жырны кішкенеден тыңлап үстім. Ол жырның сөзлері шул қадар көңілге өтіп кіріп. Шунда о ғажайып қышқы күнні көз алдына кетіресін. Бет ішіна көбәлек кебі қоралар қуна, яныңда көкірегіне қысып жылтырлық кіші. Ол сигәнне шундай матур итеп эндәшә, гадәттә бит матурым, яратканым, сигәнем дип әйтәләр. Ул мәхәббәтен бер җиләк җимеш белән чагыштыра. Әле алай гынамы? Кыш көнендә пешкән җимеш белән. Менә. Егилнас. Кыш көнендә пешкән чиям дидем, кышкы чия. Кышкы чия. Хания Фәрхи. Әллә күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп барган парларны да. Син бит миңа бүген сөям дейдің, қыш күнінде пішкен жиям дейдің. Енді дұрыс болмаса да менің шейінде бұлай жырлағаш. Дәкен шулайда бұл дұрыс жауап болырға мүмкін, әйдегіз дұрыс жауапны текшіріп қарайық. Сіздің сұрау бойынша бір жауап табылды. Әллә күрмим яуган парларны да, җитәкләшеп барган парларны да.
Миңа бүгін сүйем дейдің, қыш күнінде пішкен шием дейдің. Әфәрин. Әлбәттә қышқы шие, қышқы баламнан да, милештен дә тәмлерәк. Біз енді мұны практик яқтан біләбіз, һәм исәп 1-0. Әлі сіздің исәпке, Гүлназ, сіз мені шоққа тұрасыз дұрысын генә әйткәндә әлегә. Güzel, siz bit инде автор баш. Күз тидермебез. Фут тигереп куям. Сез бит инде автор башкаручы, сез Өзümнің жырларымны гына беләм. Үзегезнең җырларны гына беләсез. Сез менә ничектер? Аның бит үзенең меңләтә җырлары бар. Минем кайсы бер җырны истә калдырган. Өзümнің жырларымны да онытам. Алар шул тикле күп. Әйе. Алар безнең истә. Минем менә башта урын калмый кеше жырларына. Яңа җыр туа да бер кеше җырын тыртып чыгара. Инде хәзер Флешка бит инде уланда безразмерный түгел. Әйе, айрыша теге еш куллангач аның ресурслары кимәгән. Шулайрак. Исә 1-0. Икенче бирем әйдәгез. Дәвам итик. Окей, Гөлгенә. Бөтен кешенең иптәше пара булырга тиеш. Менә бу җырны да дуэт башкара. Кеше дигәннән кеше генәмәсең. Менә монда агачлар парлы икән. Парлы һәм карлы. Әз генә. Мине өлгермәде бугай. Парлы шыршылар, Парлы шыршылар. Гомумән бу җырның кемнән генә сорасаң да бары тик шул өлешен генә беләләр. Мине белән без дә белә идек. Монда теге безнең Biz anladık, siz biliyorsunuz. Әйе, монда бит әле өлгер дә булырга кирәк бу өлкәдә. Менә сез өлгеррәк булып чыктыгыз. Һәм инде әйдәгез дөрес җавапны Фәрида Алсу дуэты башкаруында, 2 шулай ук парлы агач турында тыңлыйбыз. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Әфәрин, әйбәт барасыз, Гөлназ. Күз тидермәдем булып чыга бит инде. Ну, туктагы хәзер тидерә күрмә. Тагын бер. Бирем без калды бу. Бу турыбызда әйдәгез, аны да тыңлыйк та. Сез белегез дә инде аны вообще аннары бик әйбәт булачак. Әйдәгез, тыңлыйбыз. Окей, Гөлгенә. Кышка багышланган җырлар эзләп утырганда, шундый матур мәхәббәт турындагы җыр таптым. Монда башкаручылар хисләрен кышкы табигать күренеше белән чагыштыра. Гашыйк булып, булутка әйләнеп өлгергәннәр һәм мәхәббәте нәрсә тели шуны эшләргә әзер ди. Теләсәң учыңда кар булып эрермен ди. Шулай да кисәтеп куя. Эрермен, әмма син җанымны аңласаң гына ди. Ә янымда булмасаң, боз булып туңа. Шулмы? Әйе, біз булсаң, бозылмам. Нәрсәрдән Булсаң. Юк, киресенчә. Пар булсаң, қартаймам янымда син булсаң. Шулдыр дип уйлыйм инде. Әйдәгез дә кабул иттек, тыңлыйк әйдәгез. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Әфәрин, искиткеч матур җыр, искиткеч матур дуэт, гаилә, һәм инде сезгә искиткеч 1 балл. Ниһаять көтелгән күптәннән. Инде 2-1 исәбе белән безнең әлеге турда ахырына якынлашты. Безнең соңгы хәл иткеч дәһшәтле турыбыз калып бара. Әйдәгез 3нче турга күчәбез. Инде 3нче соңгы турыбыз арттан алга дип атала. Хәзер командаларыбызга арттан кирегә әйләндерелгән җырларны тыңлап, оригиналын әйтергә кирәк булачак. Һәм инде беләсезме, менә монда безнең өчен һәм сезнең өчен дә Иманым Камил якын җырлар, чөнки авыл турында җырлар күбесе. Бөтенесе күбесе түгел. Авыл турында. Авыл турында. Авыл турында җырлар. Әйдәгез тыңлыйбыз. Кайтам инде, газиз туган якларыма.
Шоан. Ну, бу хәтле напор белән җырлагач һәм җавап биргәч, кабул итми хәл юк, әйдәгез дәрәҗәвен тыңлыйбыз. Афарин. Әйбәт башладыгыз бу турны. Илдус Садыйков җырлый, аның башкаруында әлеге җыр. Инде гомумән хәзер халык җырына әйләнеп бара әлеге җыр, бөтен җирдә ишетеп була. Икенче бирем. Басканнар. Минем җырга шулай. Ничек әрәвел? Ушылы җырлыйм, уядык авылым иләрен. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам авыл киләрен. Икенәл дип әйтер идем, ләкин әле без дөрес җавап тыңламадык. Ишетеп, карыйк инде музыка белән ничек яңгырый микән, булай да бит искиткеч мотор яңгырады. Әйдәгез. Бу җырны шулай сез үзегез яздыгыз. Үзегез иҗат иттегез, үзегез җырлыйсыз. Искиткеч мотор җыр, клип, яшь Роберт, яшь диджей Радик бөтенесе. Тагын эш мөмкинлегегез бар. Әйдәгез. Qaramалы göbək. Rəşad Xatulin Qaramалы göbək. Qaramалы göbək sağındım seni. Да. Сәлам юллыйм сиңа, туып үскән авылым. Qaramалы göbək, sağındım seni авылым. Инде җавап кабул, сез җавап бирдегез. Нихаят. Төймәне вата язып. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлыйбыз. Афарин. Туып үскән авылым, qaramалы göbək sağынdım. Афарин, Qaramалы göбәйгә сәлам, туган авылларыбызга сәлам. Һәммәбездән дә инде 2-1 4нче сорау тыңлыйбыз. Кайтабыз да Китәбез шу, безне дә аңланды. Benim özümde tanımayım. Кабул иттек. Гүлназ, ярыймы менә сезнең тирре тавышыгызны ишетгән бу җырны? Кайтабыз да китәбез шул, безне дә аңлай инде. Үпкәләп калсаң да, әнкәй, син рәнҗеп калма инде. Бөтен күзәнәкләр буенча. Инде дөрес җавапны әйдәгез яңгыратык шулай да. Эпохаль җыр тулы берничә буынның канына сеңгән. Инде менә бит яшьләргә дә сеңдереп барабыз. Соңгы бирем, эшкә бер соңгы бирем, әлеге турда тыңлыйбыз. Юкмы? Иртәрәк. Хәзер. Тавышын аңлагансыздыр инде кем икән? Хания Фәрхинде. Хания Фәрхи. Нәрсәдер уйда бар? Бу җыр бик сирәк җырларның берсе. Хания Фәрхи аны дуэт белән җырлый. Гомумән, Хания Фәрхинең дуэтлары бик күп түгел. Ул инде үзенең ансамблендәге Даниф Шарафетдинов белән аның дуэтлары бар. Ләкин инде ул барыбер үзенең ансамбле дип санала. Инде менә. Бу тоже адресный җырга шаганы. Адресный. Бу авыл турында инде менә авыл турында. Ничә буе? Юк, конкрет авыл турында түгел.
Гомумән. Авылның ниндидер бер тәүлек вакыты турындаdır хәтта. Хәзер әгәр җавап бирә алмасалар, Yok. Бере алмыйбыз. Тайтатанда авыл кишин бер кайта бурыйга. Шул түгелме? Та-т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 а-ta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 
cevabını kabul ettik. Ул kişileri. менә. Ул Білмеймін, шул жырлы кебек. Аны менә күптән түгел Лия Корычуринда бик матур иттереп җырлый башлады. Ләкин инде бу очракта без Хани апаның тавышын ишеттек. Айдар Зөфәр Хәйретдиновның да анда дуэты булырга тиеш. Әйдәгез тыңлап барыйк. Дөрес җавапны. Афәрин, әле бер матур җире бар шундый анда. Антылмый Казан кичләреннән. Инде бу бал сезгә һәм әлеге турда 2-гә 3. Афәрин. Бу турны сез алдыгыз. Афәрин сезгә дә инде берничә мизгелдән гомум нәтиҗәндә һәм инде җиңүчене дә әйтәчәкбез. Инде шуның белән бәйге өлешебездә ахырына якынлашты, дөресрәге тәмамланды, бетте. Инде бездән кичкенә генә Шаян ТВ-дан бүләкләр, җиңелгәннәр бик үк үпкәләмәсләр өчен. Инде нәтиҗәгә килгәндә безнең 6-га 5 исәбе белән Гүзәлия һәм Әминә командасы җиңелде. Һәм җиңүчеләр бүген безнең Гөлназ белән Арсель командасы. Афәрин сезгә. Күп түгел әйме 6-га 5 әз-генә соңгы турда бәлки алдырган булсагыз. Без сезгә матур җырлар телибез, матур кешеләр, матур җырлар, яхшы кинолар тыңлап, әлбәттә инде яңадан кайтып, яңадан китеп йөрергә насыйп булсын. Дуслар, без сезне дә чын күңелдән үткән яңа еллар белән һәм иске яңа еллар белән тәбрик итәбез. Бу елларда шундый матур булсын һәм инде татар җырлары белән, көйләре белән, моңнары белән сугарылып үтсен. Дуслар, сезнең белән саулашабыз, киләсе очрашуларны көтәбез. Сау булыгыз!